Alдағы құтлау сәлемін біз Пенза өлкәсе Евлашева бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Бадамшин Али Әнвәр улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан беренчеләрдән булып аны әнисе Мәрьям Рызвановна, әтисе Әнвәр Дәүләтшевич Бадамшиннар котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген безнең йөрәк парабыз, алтындай кадерле улыбыз юбилейлы туган көнен билгеләп үтә. Ул безнең бик сабыр, тыйнак, кадерледән кадерле, туганлык хисен нык кадерләп яшәүче, ата-ана хакын хаклаучы бала. 45 ел элек гаиләбездә көтеп алынган улыбыз туган иде. Алиебызны көттек дисәк ялгышмабыз. Ул әтисенә охшап, тулаем аның күчермәсе булып, батыр бала булып үсте кичкенәдән үк. Без анарга сабый вакытта ук зур ышанычлар багладык. Бу ышанычларыбызны Аллага шөкер аклады ул. Алиебыз гомердә дә йөзебезгә кызыллык китермәде. Бик тырыш, бик сабыр егет булып үсте. Бүгенге көндә ул төзүчелек тармагында хезмәт итә. Тагын ни кирәк соң бу тормышта? Билгеле, бары ата-ананың, якыннарыңның тормышыңнан канәгать булуы. Еллар саны өстәлсә дә, синең балам бер генә дә матурлыгың үзгәрми. Киресенчә, саннар синең файдаңа гына эшли сыман. 18 яшьтәге егет сыман батыр, позитив, актив, энергиялы син. Кайчанда кәефеңне төшереп, авырлыклар алдында сынып калмыйсың. Без бу ягыңа синең сыкланабыз. Күзләребез генә тимәсен. Үзеңнең тормыш биеклегеңнән, тәҗрибәңнән чыгып, син өлкәннәргә дә киңәш бирә аласың. Улым, котлыйбыз матур юбилеең белән. Киләчәктә дә исән сау гына булып, безне бәхетле итеп яшәгез. Син әле бик яшь, алда бик күп яңа ачышлар көтә сине. Ни теләгәнеңне тормышка ашыр. Улым диеп, иртән күзем ачам. Балам диеп ятам төннәрен. Ардым икән, барсын өлгердеме, ничек үтте димен көннәрең. Туган көнең килде, бу зур бәйрәм. Без җыелдык сине котларга. Насып итсен иде баламныкы барсы әйбәт диеп уйларга. Сау сәламәт булып имин яшә, кайгылары калсын үткәнгә. Бүген бәйрәм синең туган көнең, мин бәхетле алар җиткәнгә. Хөрмәтле Али Әнвәрович, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләктә бары сезнең өчен генә яңгырый. Ayıma bağışlayayım. Uyumadasın isimde, dövlek eylemesinде. Ulanmadığa tilekler, yüreğin kısasında. Ulukayım ulığınam, yoluna bulsam uğungına. Koylardağın ayırsan da, akıllı bul deyip sana güç verem. Üzümümü de bitelim, şulay gidip üstürgen. Uyumadasın isimde, dövlek eylemesinде. Ulanmadığa tilekler, yüreğin kısasında. Ulukayım ulığınam, yoluna bulsam uğungına. Koylardağın ayırsan da, isen gene bulğına. Tilekler ülgəşib,
Гомерең бәхеттә үтәр. Синең бәхетле булуң, синең бәхетле булуң, миңа гомерләр үтәр. Уймадасың исемдә, дәүләт әйләнәсендә. Улымадыга теләкләр, улымадыга теләкләр, йөрәгем кесәсендә. Ayır sende, baylardan ayır sende, isen gene buluna. Senin için ömrümü boyu dualarda bulurum. Qaytığını küte küte, qaytığını küte küte, gel sağına dururum. Uyumadasın yüreğim kısasında. Ulukayım ulığınam, yoluna bulsam uğungına. Koylar dağın ayır sende, koylar dağın ayır sende, isen gene bulğına. Koylar dağın ayır sende, koylar dağın ayır sende, isen gene bulğına. Ulukayım ulığına. Бадамшин Али Әнвәр улын 45 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан алда бер туган сеңлесе Рамазанова Гүзәл Әнвәровна, кияве Гаяз Аббасович, племянницалары Лилия һәм Фатыма котлап, шулай ук җылы теләкләр җиткерергә ашыгалар. Яраткан абыебыз, хәзер син бездән еракларда булсаң да, күңелебез һаман синең белән. Гомереңнең матур чорына җиттең. Бу җаннарның һәм күңелләрнең әле һаман 18 яшьлек дәртле чорында булуын аңлата. Якыныбыз безнең. Әйтергә дигәндә күңелебез теләкләрдән таша. Тик без иң мөһимен саулык сиңа телибез. Чөнки синең бар әйберең дә бар инде шикелле. Кеше күзе тимичә, әше сүзләре рәнҗетмичә, безнең белән бергә мәңге исән-имин гомер ит. Син бала чактан ук минем өчен олы ышаныч, таяныч һәм терәк булдың. Синең җилкәләрең артыңда мин үземне бар җилләрдән дә ышыкланган итеп хис иттем. Барысы өчен рәхмәт әйтәм бүген. Хәзер син тормышымда олы кешем, абыем булып, бар яклап ярдәм итеп гомер кичерәсең. Бер генә дә синең янәшәңә авырлыклар килмәсен, кайгы җилләре тимәсен. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Алтын белән тиңләп була синең узган гомерне. 45 яшең тулды бүген, бусың алтын түгелме? Туган җиргә хөрмәт итеп, сиңа сәлам юллыйбыз. Килерсең дип өметләнеп табыннарны туклыйбыз. Ир егеткә 45 яшь ул берни түгел язмышта. Була тора гомерләрдә шатлык та ул, ялгыш та. Котлы булсын юбилеең, сине сөеп назлыйбыз. Кайнар булган сәламнәрне җырга төреп юллыйбыз. Абыебыз килеп җитте гомере уртасына. Гырурланып яшибез без шат булып барлыгыңа. Юбилейда сиңа теләк эзләдек изгеләрне. Уйладык теләп куерга саулыгын, бәхетләрне. Авыл җире егете син, шуннан эшне сөясең. Гаиләң, якыннарың өчен яны пешеп көясең. Куйган ни бар максатыңа әйрәндең ирешергә. Язсын Раббым 100-гә кадәр сау сәламәт яшәргә. Котлы булсын юбилеең, матур узсын бәйрәмең. Кышак булып кабул итсин изге теләк бәйләмен. Хөрмәтле Али Әнвәрович, юбилеегез мөбарәк булсын. Якыннарыгызның теләкләрен күркәм җыр дәвам итә. Кабул итеп алыгыз. Мәңге бул бәхетле, шундый теләк килә телисем. Туган көнеңдә абый сиңа
Килә җыр бүләк итәсем, туган көнеңдә абый сиңа. Килә җыр бүләк итәсем, колашын җәеп туган көнеңдә. Бәхетең каршы алсын, кадерлеләрең, якыннарың, һәр чак яныңда булсын. Кадерлеләрең, якыннарың, һәр чак яныңда булсын. Тормыш күгендәге йолдыз, балкысын җемелдәп сүнмәсен. Бәхетле булырга туган башкайың, кайгы хәсрәтләр күрмәсин. Бәхетле булырга туган башкайың, кайгы хәсрәтләр күрмәсин. Колашын җәеп туган көнеңдә, бәхетең каршы алсын. Кадерлеләрең, якыннарың, һәр чак яныңда булсын. Кадерлеләрең, якыннарың, һәр чак яныңда булсын. Матур гомер юлларыңа абый күзләр генә тимәсен. Үрнәк булып кала күре гомергә, йолдызларга хәтле үрләсин. Үрнәк булып кала күре гомергә, йолдызларга хәтле үрләсин. Колашын җәеп туган көнеңдә, бәхетең каршы алсын. Кадерлеләрең, якыннарың, һәр чак яныңда булсын. Колашын җәеп туган көнеңдә, бәхетең каршы алсын. Кадерлеләрең, якыннарың, һәр чак яныңда булсын. Кадерлеләрең, якыннарың, һәр чак яныңда булсын. Һәр чак яныңда булсын.